Йыратывашы шмайялынан. Муза, иркан. Чаваш челги бурчухне тынже путмейн. Кодаму мелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез, сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшуын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшу Бөек Ватан сугышында катнашкан татар язучылары, милләтебезнең батыр уллары, фронтовик әдипләребез иҗатының үзенчәлекләре хакында. Мин кабыздым җырда ялкын итеп, йөрәгем һәм хаклык кушканны. Җырым белән дусны иркәләдем, җырым белән җиңдем дошманны. Әлеге юлларның авторы татарның батыр улы, ватаныбыз, илебез киләчәге һәм халкыбыз өчен гомерен фида кылган шагыйрь Муса Җәлил. Бөек Ватан сугышында республикабыздан барлыгы 124 язучы катнаша. Шуларның 34-е яу кырында һәлак була. Һәр язучы иҗатында сугышны зур фаҗига буларак чагылдыра. Алар яу кырында да иҗат итүләрен туктатмый. Сугышның беренче елларында ук татар китап нәшрияты чыгарган сәяси әдәбиятның гомуми тиражы ярты миллионнан артып китә. Казан СССР матбугатының иң әһәмиятле үзәкләренең берсенә үрлә. Шәһәрдә вакытлыча берничә үзәк газета да чыга, ләкин күпчелек редакцияләрнең хезмәткәрләре эш урыннарын ташлап фронтка китеп бара. Сугышка киткән күп кенә язучылар фронт газеталарында эшли. Фронтта татар теле матбугат 1942 елның июлендә чыга башлый һәм укучылар арасында бик тиз популярлык казана. Сугыш чорында татарча 16 фронт газетасы нәшер ителә. Язучылар үзләренең ялкынлы сүзләре, ватаныбызга карата мәхәббәт, тугрылык, ышаныч белән суарылган әсәрләре аша солдатларның йөрәгенә үтеп керергә, аларны рухландырырга тырыша. Сугыш никадәр генә фаҗигале булмасын, татар язучылары бер генә минутка да ватан, халык, үз намуслары алдындагы бурычларын онытмый, үлемсез әсәрләр тудыра. Туган якларга әйләнеп кайткан язучылар әдәби сафларга басып, иҗат эшчәнлекләрен дәвам иттерә. Алар яу кырында күргән кичергәннәренә таянып, төрле жанрларга мөрәҗәгать итә. Сугыштан соңгы елларда туган әсәрләрдә солдатларның батырлыклары, тыныч тормышта яшәүчеләрнең фидакарьлекләре яктыртыла. Дистәләрчә романнар, повестьләр, хикәяләр, поэмалар, шигырьләр языла. Бөек Ватан сугышы башлану белән дошманга каршы көрәшкә бар халык күтәрелә. Шул исәптән язучылар, шагыйрьләр, мәдәният эшлеклеләре дә. Бу фотосурәт 1939 елда Михаил Лермонтовның туган көнен билгеләп узганда төшерелгән. Рәсемдә Татарстан язучылар берлеге әгъзалары. Ә менә монысы инде сугыштан соңгы сүрәт. Күреп торасыз, каләм әһелләренең сафлары шактый сирәгәйгән. Безнең Татарстан территориясеннән Бөек Ватан сугышына 123 язучы һәм шагыйрь китә. Алар күннән күбесе хәрби корреспондентлар, ягъни хәрби хәбәрчеләр булып эшлиләр һәм шуның белән беррәттән инде үзләренең иҗатларын да дәвам итәләр. Безнең музей фондларында аларның күбесенең шәхси коллекциялары саклана. Күбесе исән-сау безнең туган иленә әйләнеп кайткан, безнең мәдәният эшлекләренең үзләре тарафыннан тапшырылса, һәлак булганнарның әйберләрен, аларның архивларын, шәхси әйберләрен инде туганнары, варислары тапшырып килә. Биредә Фатих Кәримнең шинеле дә күрсәтелгән. Мин аны экспозициянең төп экспонаты дияр идем. Нәкъ менә шуны киеп шагыйрь илгә җиңү көнен якынайткан. Шуны киеп яуга күтәрелгән. Шуңарда килеш жан биргән. Шундыйлар арасыннан беренче татар фантаз язучысы Гадел Кутуйның коллекциясе үзе сугыштан соң аның варислары тарафыннан безнең фондларга тапшырыла. Бүгенге көндә аның кулъязмалары шул исәптән 1942 елда язылган Рөстәм маҗаралары дигән әсәр дә саклана. Безнең экспозициядә ул бүгенге көндә урын алган. Гадел Кутуйның әсәрләре алар балаларның сугыш чоры балаларының шул чордагы рухи хәлләрен, аларның хыялларын, омтылышларын яктыртып яза. Һәм бу әсәрендә дә инде Гадел Кутуй яшүсмернең ничек итеп күренми торган булуын һәм аннары соң сугышка барып фашистларны җиңеп кайтуга хыяллануы турында сөйли.
Шулай ук аларның аның документлары аша без аның сугыш елында күрә алабыз. Гадел Кудуй татар телендә чыккан Фронт, Кызыл армия газеталарында хезмәт куйган. Үзенә күрә хәрби көндәлек тә алып барган. Мондай ук көндәлек Фатих Кәримдә дә бар. Алар арасында иң күп санлысы безнең танылган татар шагыйре Фатих Кәримнең кулъязма дәфтәрләре. Һәр кулъязма дәфтәре аерым кагаз кисәкләреннән тегеп, күбесен сугышчылар үз куллары белән ясаганнар. Фатих Кәрим 1945 елда Кенигсберг шәһәр янында вафат була һәм 1946 елда аның әйберләрен хезмәттәшләре Татарстан Язучылар берлегенә җибәрәләр. Татарстан Язучылар берлегеннән ул аның тормыш иптәшенә Кадрия Ишуковага тапшырыла. 1947 елдан башлап безнең фондларда Фатих Кәримнең шәхси коллекциясе тупланып килә. Бүгенге көндә ул 200-гә якын саклау берәмлеген тәшкил итә. Экспозициядә безнең әлбәттә аның кулъязма көндәлекләре һәм сугыштан җибәрелгән шинеле. Имнәк менә шушы шинельне киеп, ул 1945 елда соңгы сугышка бара, соңгы көрәшенә яралана һәм шунда һәлак була. Фронтовикларның иҗаты өмет, күтәренке рух, ватанга мәхәббәт һәм тугрылык хисе белән сугарылган. Кайсының гына сугыш әсәрләрен укып карасаң да, аларның бәяләп бетергесез батырлыкларына таң каласың. Фронтовик язучылар арасынан Муса Жәлил, Абдулла Алиш исемнәре һәр кемгә таныш. Гадел Кудуй, Фатих Кәрим, Нурбаян турында да беләбез. Ләкин язучылар арасында сугышта үлеп калган, күбебезгә таныш булмаган исемнәр дә шактый. Мөхәммәд Әблиев. Әдип татар әдәбияты тарихына Шәмсе Кәмәр драмасы белән кирип кала. Пьеса өстендә эшләгәндә яшь язучыга тәҗрибәле драматург Кәрим Тинчурин булышлык күрсәтә. Һәм бу иҗади дуслыкның нәтиҗәләре бик уңышлы булып чыга. Шәмсе Кәмәр спектакле Татар дәүләт академия театрында зур уңыш казана. Озак еллар буе репертуардан төшми уйнала. Мөхәммәд Әблиев Бөек Ватан сугышының беренче көннәрендә үк Укчы дивизияның политбүлек начальнигы сыйфатында фронтның алгы сызыгында сугыша. Һәм күп тә үтми фашист пулясыннан һәлак була. Мөсәгыйть Мостафин 1931 елда яшь әдипнең 5 хикәяне үз эченә алган «Очрашу» исемле китабы һәм үсмер балалар өчен «Үсү» дип исемләнгән хикәясе басылып чыга. 1932 елда «Тыңлыйсыңмы, кырдаш» дигән 3нче китабы да дөнья күрә. Үзенең хикәяләрендә һәм нәсерләрендә яшь автор гади хезмәт кешеләренең көндәлек тормышын тасвирларга омтыла һәм җиңелчә юмор белән алардагы искелек калдыкларын тәнкыйтьли. Мөсәгыйть Мостафин 1941 елның август айында үзе теләп фронтка китә. Һәм шул ук елның 6 декабрендә сугыш кырында батырларча һәлак була. Сөләйман Мәлеков. Ул авыл табигатының гүзәллеген җырлаган һәм романтик яшьлекнең хис-тойгыларын гәүдәләндергән бер төркем лирик шигырьләре белән билгеле. Ул 1940 елга кадәр Татарстан авылларында китапханәче һәм укытучы булып эшли. 1940 елның февралендә гаскәри хезмәткә алына. Сугышның беренче сәгатьләреннән үк ул алгы сызыкта була һәм 1941 елның сентябрендә батырларча һәлак була. Язучы һәм укытучы бер-берсенә бик якын төшенчәләр. Фронтта язучылар белән бер рәттән укытучылар да шактый була. Аларның исән кайтканнары яшь буынны тәрбияләүдә үзләреннән әйтеп бетергесез өлеш кертә. Фронтовик язучыларның әсәрләре белән укучыларны таныштыру да укытучылар аша башкарыла. Киләсе сюжетыбыз сугыш беткәннән соң Татарстанда тиңе булмаган музей булдырган фронтовик укытучы хакында. Алдагы тапшыруларның берсендә Бөек Ватан сугышы ветераны Гарифҗан Агалиев белән таныштырып үткән идек инде. Җиңү көненә багышланган чыгарылышта да аның хакында сөйләми калу дөрес булмас. Утны-суны кичкән аксакалыбыз һәр төрле хөрмәткә лаек. Гарифҗан ага очрашуыбызны Левитан тавышыннан башларга булды. Атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война советского народа против немецко-фашистских захватчиков. Гарифҗан аганың балачагы ачлык белән тилмереп уза. Әнисе дә яшьли вафат була, өйгә үгияне килә. Сугыш башланганда 14 яшьлек Гарифҗан кырда эшләп йөри. Кайтуына шушы хәбәрне ишетеп бик тетрәнә. Атларны һәм ирләрне җыеп сугышка алып китәләр. Бар авыл зар елый. Карт-коры, балалар һәм хатын-кызлар гына кала. Кабат ачлык, кабат юклык.
Сугышка ул 17 яшендә алына. Галимҗан абый, сез кайсы якта хезмәт иттегез сугыш вакытында? İnanda kılma sıcaktaydım. Ondan soğuş butkaz Japonya'ya gittim. Ondan Porto degen Japon'un şehrine kadar varıp gittim inanda. Сугышка ничәнче елда алындыгыз? Neydi? 49 yılda ben 5 yıl hizmet ettim. Сугыш беткәннән соң торгызу эшләрендә катнаштыгызмы сез? Bunda kaçtım indim yanları. Yaralanıp kaçtım indim. Нинди гаскәр составында сугыштыгыз сез? Hava flotunda. Yine çok havada. Bir şu samanlık taştım indim. Гарифҗан агаларның ышкышы һәлакәткә очрый, моторы ватыла. Парашютларны әзерләргә кушып команда бирелә, Галиев сикерә, әмма парашюты ачылып бетми. Егет бик нык яралана, 9 ай госпитальдә ятып чыга. Muğdin, harbi şehirlerinden gittik dışarı. Ana tağ var indi. 4 kilometre bir gitarı. Şu tağların sırtına aşağı gittiğini biz semanız bilen. Onlara pazarda kabarıp gittik indi. O kısa yerinde o. Rus kırpısı bulgan. İyi. Ana yapına basmalarına kısaydan. Daha yine biz barıp gittik soğuşup. Гарифҗан агага быел 95 яшь тулган. Күкрәгендәге орден медальләреннән күзләр камаша. Тик алар артына сугыш афәте яшеренүгенә җаннарны телә. Покрышкин деген летчик. Он трижды герой. Аны білсе, аны медалінде. Ол мұнда келді, меңа берілді. Не үшін? Сенки ол да havada ұшқан. Ол біз герой. Ол ішінде трижды герой. Ол мені эскадрилья жетекшілік еткен. Мен енді havada ұшқан кіші болғаш, мен мұнда келгеш, меңа медалі беріп қалдырды ол. Җиңү иртәсеннән бик күп еллар узса да, Гарифҗан ага әлегәчә күз яшьләрен тыя алмый. Хатирәләрен барлаганда, көрәштәшләрен җиңү көнен искә алса, күңеле тула. Ола biz onu milyonlara bit, milyonlara kişi. 1 milyon idiler. Simila da kadar koysa bizim milyonlar neçe ay varsa bu bana koysa. 1 milyon iş. Timur yolda samanlıkta yetişmişi koysa işi böyle. Ben şunu kızım. Müzika oynayın istasyada. Sinelerin canlarım. İşe korkamıştım. Ülkenin ölüm içinde. Kızım 23 milyon öldü. 23 milyon. Koşarmadı kozu. 46 milyona kazanıp kaçtı. Ya yağı yok, ya kola yok, ya sokağı. Ne soğuş? Сугыштан кайткач Гарифҗан ага тормышын балаларга багышларга уйлый. Педагогика көллиятенә укырга керә, тарих укыта, аннары мәктәп директоры булып эшли. Авыл халкыннан топланган экспонатлар белән музей ачып җибәрә. Гарифҗан Галиев бүген дә шушы музей белән идарә итә. Кунакларны үзе каршылый, үзе озата һәм әлбәттә Бөек Ватан сугышына багышланган залга аерым тукталып, тәфсилләп сөйли. Фронтовик татар язучы һәм шагыйрьләрнең күбесе сугыштан туган илебезгә әйләнеп кайтмыйлар. Җиңү көнен үзләренең гомерләре бәрабәренә якынайталар. Ил тарихына исемнәрен язып калдыралар. Әйләнеп кайтканнары исә милләтебезгә иҗатлары белән хезмәт итүләрен дәвам итәләр. Мәсәлән, сугышның беренче көннәрендә үк көрәштә катнашкан Зәки Нури сугыштан соңгы елларда үзенең иҗат активлыгын көчәйтеп җибәрә. Аның дан юлы поэмасы Үлгәннәр дә үч алды җыентыгына кертелгән хикәяләре күпләргә таныш. Шагыйрь сугышта күрсәткән батырлыклары өчен Ватан сугышы ордены һәм медальләр белән бүләкләнә.
Төньяк Көнбатыш фронтында нәшер ителгән «Ватан өчен» газетасында эшләгән язучы Мирсә Ямир сугыш һәм сугыштан соңгы елларда солдатларның кыюлыгы һәм батырлыгы турында хикәяләр, очерклар яза. Фронтта үткәргән 3 ай эчендә әдип, агитатор, үлемгә бирмәс ул, Коттыбай батыр, дошман көтмәгәндә, Курай, әйдә шулай булсын һәм башка исемдәге кыска күләмле очеркларын, хикәяләрен бер-бер артлы «Ватан өчен» газетасында бастыра. Мирсә Ямир сугыш чорында һәм сугыштан соңгы елларда драматургия жанрына еш мөрәҗәгать итә. Бу өлкәдә иң зур иҗади уңышы мөгаен Миңлекамал драмасыдыр. Шулай ук әдипнең тормыш җыры драмасы, Гөлшаян комедиясе, Профессор Саматов, Җыр дәвам итә. Минем хатын, Хөррият пьесаларда татар сәхнә әдәбияты үсешенә сизелерлек өлеш кертә. 1943 ел башында фронтка киткән, Сталин байрагы һәм Кызыл армия исемле фронт газеталарында эшләгән Ибраһим Гази әсәрләрдә татар әдәбиятын шактый байыта. Аның Якташ, Йылдызлы малай, Югалган Мәрзия кебек хикәяләре күпләргә таныш. Ибраһим Газинең сугыш темасына язган нинди генә хикәясен алып карасаң да, аның нигезендә реаль тормыш, чын барлыктан алынган вакыйгалар ята. Тагын бер фронтовик язучы Габдрахман Әпсәләмов сугыш темасына бик күп һәм күләмле әсәрләр иҗат итә. Иҗатының беренче зур уңышы Ак төннәр повесте. Шуннан соң бер-бер артлы язылган Зәңгәр кыя, Үлемнән көчлерәк, Алтын йылдыз, соңрак документальлеккә корылган Газинур, Мәңгелек кеше әсәрләре киң катлау укучысын эзләп тапкан әдәби мирас. Сугыш корбаннарсыз гына булмый. Яу кырында ятып калган каләмәхелләребез байтак. Тик җиңү белән бергә илебезгә әйләнеп кайтканнары да бар. Татарстаннан киткән 123 язучының 31-е сугыш кырында ятып кала. Күп кенәтлесе аның безнең инде сирлек ашавызда, күп дәресе шунда җәзаланып халак җәзаланалар немец лагерьларында. Алар арасында инде җәлилчеләр безнең иң танылганы. Ләкин калган 92 язучы безнең җиңү белән сау-сәламәт туган якларына кайтырга насип була. Алар арасында танылган язучылардан Риза Ишмурат, Ибраһим Гази, шагыйрь Сибгат Хаким һәм Нәби Дәүли һәм Габдрахман Әпсәләмов. Аларның әсәрләрендә инде менә шул сугыш җырларында кичкән, алар кичергән вакыйгалар, аларның кичерешләре аларның сугыштан соң язган әсәрләрендә дә яктыртыла. Сугыш җыры язучылары дигәндә күз алдына иң беренчеләрдән булып Муса Җәлил килеп баса. Аның Моабит дәфтәрләре генә дә ни тора. Бирдә рус телендә аның шигырьләрен укырга мөмкин, рус теленә тәрҗемәләрен һәм инде Моабит дәфтәрләренең нинди икәнен дә күрергә мөмкин. Татарстан язучылар берлегендә татар язучылары гына түгел, рус телендә иҗат итүче каләм әһелләре дә була билгеле. Алар да дошманга каршы яуга күтәрелгән. Алар арасында иң зур коллекция ул Николай Паушкинның коллекциясе, бүгенге көндә шулай ук безнең экспозициядә урын алган. Аның коллекциясын әле ул үзе исән вакытта берничә этап белән тапшыра һәм бүгенге көндә аның шәхси әйберләре, фотографиялары, документлары, кулъязмалары безнең фондларда саклана. Шулай ук әлбәттә инде сугыш кырыннан алып кайткан әйберләре арасында портсигарлары аңа бүләк ителгән башка хезмәттәшләре тарафыннан флягларын һәм башка әйберләрен дә күрергә мөмкин. Шуннан да фронтовик язучы һәм шагыйрьләрнең иҗаты җиңү илебез өчен генә түгел, татар әдәбияты тарихы өчен дә мөһим бер чор. Аларның батырлыклары алдында без дә баш иябез. Фронтта катнашкан һәр язучыны, сугыштан соң да милләтебезнең рухи, мәдәни үсешенә хезмәт иткән һәр шәхесне бер тапшыруда гына барлап бетерү һич кенә дә мөмкин түгел. Шуңа күрә без бүген аларны искә алып, һәр кайсы алдында баш иябез. Әдәби мирасны киләчәк буыннарга тапшырып, исемнәрен мәңгеләштерәбез. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген Бөек Ватан сугышында катнашкан татар язучылары, милләтебезнең батыр уллары, фронтовик әдипләребез иҗатының үзенчәлекләре хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш челги бурчухне тынже путмейді. Куда мумелис, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.